Өфөнең Совет мәйданы бүген зур китапханага әйләнде. Бында икенче халыкара китап ярминкәһе башланды. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Безнең күсмә телевизион студиябызның кунагы Агыйдел журналының баш мөхәррире, язучы һәм журналист Мөнир Кунафин. Һаумыгыз, Мөрсәхилович, бүген был китап ярминкәһендә һеҙҙең айрым презентация була. Китап, яңы китаптың. Һөйләгегеҙ. Бұл «Своими глазами» деп атала бұл китап. Біздің ижади командировка болғайлы өтіңді. Луганск, Донецк республика биләмеләріне махсус операция биләмәне шунда барған біздің журналисттардың мұнда язмалары кірген. 5 журналисттің, һәм шулай ук минең юл язмам, шулай ук Фәнис Хусейнов турында очерк, шулай ук айрым кыска макалалар монда ингән. Һәм әгәр дә бұл китапты укып карасак, мондагы яу яланындагы хәлдәр тулыгынча күз алдына килеп баса. Һәм араларында шулай ук бик акыллы гына фикерләр бар. Кешенең әлеге мәлдә безнең халык хәзер илебез берләште инде. Был яудың нимәгә ләйкән аңланы дип әйтергә мөмкин. Менә бұл макалаларда укыгас, уларның фикере тагыла анагына сакты беләһәттән. Шуның китап сыгы бар бесик кенә булмаган. Күңелгә рәхәт, һәр яңа китап үзеңдең ул яңа бала күп, әлбәттә. Ләкин моның күп китаптар бесик кенә булмаган кирәгәрәк саккан дип әйтмәкче булам инде. Ләкин бұл бик кирәк, әлеге осыр өчен бик кирәк кадерле китап дип уйлыйм мына. Мөрсәхилович, бұл публицистика, шулай бит? Безнең журналистларның публицистика онда төрле жанрда эшләнгән. Әйттем, минеке мәсәлән юл язма, очерк, башка журналистларның онда ниндидер интервьюлар бар, һәм айрым теге заметкалар бар, күзәтүләре генә бар, кыска гына. Ләкин шуларның арасында теге дүйім картинаны тулыгынча күзалларга бик мөмкин инде. Һәм яугирларның, онда яшәгән халыктың, онда эшләгән безнең якташларыбызның теге хезмәте, көнкүреше тулыгынча сагылыш тапкан монда. Гомумән алганда, бүген публицистика, уның укусыһы бармы? Укусыга бүген ошо публицистика язмалар кызыклымы? Турын әйтергә кирәк, үземдә төп әдәби журналда эшләгәс аңлайм. Публицистика бүгенгә гомумән журналистикага әдәби жанр буларак та бик акай. Чөнки безнең хәзер шундый заман, информация заманы, мәгълүмат заманы. Кыска мәгълүматлар заманы. Шуңа күрә аналитикага аңлаган кешеләр җирәгрәк дип әйтергә мөмкин. Ләкин шул аналитиканы язган һәм аңлаган кешеләр җәмгыятьтә алгы сафында баралар. Улар дөресрәк карарлар кабул итәләр. Бұл бик мөһим. Һәр кем дә публицистиканы яза алмай, уны анда әйтергә кирәк. Шулай бит. Димәк, публицистиканың үзенең укусыһы һәм публицистиканың язучыһы ла икәнсе. Чөнки төп әгәр дә һәр үзен хөрмәт иткән басма иң тәүлә ошо аналитик мәкаләләргә таянырга тиеш. Һәм бәлләһәттән безнең экспертлар да бик күп түгел. Бармак кына ханарлык, ләкин улар бар әле. Һәм уларның без игътибар иткәнлеге бар. Шул сәясәтләрдә шундый шәхесләр бар, шундый язучылар бар. Уларның фикерләрен халык бары көтеп ала. Менә шундый мәлдәр була бит, кискен мәлдәр була бит. Нигә һаман язмай, нигә һаман үзенең фикерен әйтмәй дигән көтүләр бар сынапта. Публицистика ул көчле жанр, уны һәр кемдән дә күтәрә алмай ул җөктә әйтергә. Күләмле жанр, шулай бит, журналистиканың айрым. Һез был сәфәрдән һуң үзегезгә ниндәйдер илһам алдыгызмы? Публицистика гына түгел, һездән сәсмә әсәрләрдә көтәбезме? Bunday сәфәрдән илһам алдым дигән дөрес түгел. Монда шулай да күңел кәрәләреңә мәгънәне калма. Күңел кәрәләреңә, акыл кәрәләреңә мәгънә шулай калма. Синең дөнья караштарың бөтенләй үзгәрә. Ак агырак, кара карарак булып күренәләр. Исламда шулай. Мен был сәфәр турында күп һөйләгәнем бар инде һәм китапта саклап идем. Менә шулай да бар орда мин бер хакыйкатькә ныграк итәм. Кеше шул көсөргәнешле кискен мәлдәрдә үзендә карагаса, тормышты ныграгаса, дөньяны серләрен ныграгаса, гомернең кадерен көстергән күрә башлай. Барыбер ул кешенең иң бөек бар күңеле. Чөнки уны бер касанда каты бәгырьле күңелле кешеләр бұл кеткен осылар, шулардың да қимылының шаттау. Мен көп яугерлерді көрдім, ысын ир азаматтарды көрдім, ысын бұраттарды көрдім, һәм олар барлығы мәя қадірлі,
һәм улар әлбәттә ниндидер художественный әсәрләргә инергә тиеш һәм тарихта калырга тиеш. Бұл китап та мына шуның бер өлгеһе. Тимәк, китап сыккан икән, ташка басылган икән, ул яугирләр дә, уларның батырлыктары ла, кылгандары ла тарихта калды дигән һүз. Гомумән, буны һез әйткән еңел булмаган осорда бүген безнең әдәбият ул идеологик функцияны гомумән ниндидер үзәк булуын үтәйме ул? Гомер әдәбият тарихында, әдәбият тарихы халык тарихы менән һәрвакыт бергә барган. Мәгълүм. Икенчедән, уның менә ниндәй кимәлдә, ниндәй күләмдә үтәү әлбәттә күпмеләр бәхәсе. Бүгенге көндә мин уйлыйм инде, безнең көн күрешебез күпчелек нисек кенә булмаган, барыбер да халыктың аңына социаль селтәрләрдәге баягы мәгълүматлардан барып бетә. Менә без әле был ханда, менә Агыдылдың был ханын без тулысынча китап байрамына әзерләнек. Онда безнең күренекле дәүләт эшмәкәрләре, күренекле язучыларыбыз, күренекле сәнгать эшмәкәрләре, меценаттарга тиклем, табибларга тиклем ошонда китаптың уларның тормышындагы роле һәм ниндәй китап укыган кешеләр шул тиклем искиткеч матур фикерле журнал сыгардык. Һәм мин барыбер да уйлыйм, әдәбият безнең тормышыбыз тулысынча әле яктыртып җитмәһә лә, кешеләрне яхшылыкка, яктылыкка сакырыр әсәрләребез бик күп дип уйлыйм. Гомумән әйткәндә, әдәбият ул идеологик функцияны үтәргә тиешме ул? Үтәргә тиеш күпмеләр. Чөнки дигәндә кешенең дөньяви карашлары төрле булырга мөмкин. Төрле үгедегез белән секталар да бар, төрле алдап караштар да килеп тора. Шуңа күрә әдәбият та билләһәттән үзенең төп функциянең бере халыкка дөрес юнәлеш, дөрес информация бирергә тиеш. Юл сатында торгандар да шулай. Бигрәк тә образлы фикер ул кешенең күңелендә озаграк хаклана һәм кыю адымдарга алып килергә мөмкин. Шул җәһәттә мин аның әдәбиятның көчен нык dur баһалайм, югары баһалайм. Бына хәзер Агыдылдың махсус сыгарлышын күрһәттегез, Агыдыл журналын күзәтеп барабыз һәм унда еш кына шундай махсус сыгарлыштар әзерләйсез. Теге яки бу вакыйга буенча журналның үзенең юбилеен ала һәм башка. Бына шу махсус сыгарлыштар улар ничеклем укучы арасында популяр? Укучы һәм табам ул. Бүгенге көндә кадимге тормыш белән яшәп булмый аны. Бөтәһеле ла шулай күрә без нидер ул асыштар, аскыбыз генә табыштарга юлгабыз. Менә бу әлеге китап турында безнең был махсус сыгарлышыбыздан килеп сыгышы мотлак ошо китап байрамга бүләк булган гына өчен түгел. Аслапта нисектер язучының хүзенең әдәрәк бәсекәмәгән сакта, китаптың кадергәмәгән сакта бездә ошының бәсен арттыру өчен бер өлеш булган әле дип ышанам. Һәм мин уйлыйм, онда укучылар хәзер әлбәттә күрәсәк һәм бик хокланасак, нитеклем китап һәм ошо бүгенге китап ярминкәһенең безнең китап байрамының халыкара кимәлдәге рух һәм акыл байрамының ник титем кадерле икәнен аңлаясак. Чөнки тәхеттә китап булган җирдә һәрвакыт изгелек, яктылык, яхшылык кына була бит. Инде махсус сыгарлышларда эшләү еңел түгел. Уның өчен материалларны тупларга кирәк. Без бөтә коллектив менән коллектив булдыр түгел, биш кенә хезмәткәр бит инде. Ең хылганып көне-төне эшләргә туры килә моңгы вакытта инде. Популярмы ул? Бына әле инсе экземплярда сыкты бу. Менә моның тиражы өстәмә 1000 дан атаклы өстәмә артык сыгардылар, чөнки күрделәр. Безгә мин Башкортстан Язучылар союзына уның итәкчесе Айгиз Гызаркадур рәхмәтлемен. Улар менә үзләре күреп безнең был ханды өстәмә тагыла 1000 дана иттеләр, өстәп сыгардылар. Китап байрамында алырга мөмкин ул? Алып таратабыз. Алла бирһә, табырга мөмкин булачак. Безнең был матбугат, безнең монда матбугат полоска бар, шунда табырга мөмкин булачак. Хөрмәтле тамашачылар, рәхим итегез, килегез, үзегезгә кызыксындырган китаптар менән танышыгыз. Тагы да шунда бер һорау, бына бәсе төшкән заманда тинегез китаптың, әдәбияттың, бына шунда китап байрамы ул бәсен күтәргә ярдәм итә. Киресе күтәргән. Бу бәсе биткән дигән һүз ул теге әдәбияттың, китаптың кимәл төшү турында һүз бармай. Кешеләрнең укусының совет усырымынан сагыштырганда күпмеләр китаптан әдәрәк алышлашып торганда гына һүз бара. Менә бүгенге ошо безнең сара киресенчә укусы менән китапты, язучы менән укусыны якынлаштырдай, шул тиклем акыллы, матур саратып кабул итәбез. Бәләнечләрдә ныгытыр дигән ышаныс. Инде икенчегә үткәрелә, укучыларыбыз, тамашачыларыбыз бүген күбрәк булыр дигән ышаныс. Без бу исем мәгънәсендә бу байрамды без рух, акыл байрамы көтеп алабыз. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн, ижади уңыштар теләйбеҙ һеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең Башҡортостан Юлдаш телеканалының Күсмә телестудияһында Агыдый журналының баш мөхәррире, яҙыусы һәм журналист Мөнир Ҡунафин булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.